Эфирдә хөрмәтле тамашачылар, тапшыруны башлап экраннар алдына Югары Терешка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Мустафин Радик Сабир улын чакырып алам. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан кайнанасы Камилә Сафиулловна, тормыш иптәше Фәридә Фәйзрахмановна, уллары Раил һәм Рәшид, киленнәре Гөлнара, яраткан оныклары Салаватик һәм Амалия, кодасы Шәүкәт Шамилович, кодагысы Нурия Мунировна, Димитровград шәһәреннән Илмир котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Югары Терешка, Урта Терешка, Димитровградтан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. 1963 елның 17 ноябрендә Кояшлы Ташкент шәһәрендә Сабир Шикур улы һәм Фәния Әхмәдулла кызының 4 балалы гаиләсендә 3нче бала булып, безнең сөекле кешебез дөньяга аваз сала. Язмыш китабында аңа бары 2 яшендә генә булган чакта әти-әнисенең туган яклары Югары Терешкага кайтырга язган булган. Матур табигать кочагында урнашкан әлеге авылда аның гүзәл балачагы узада дияргә кирәк. Шук һәм шаян малай чаклары сагынып искә алырлык бик артта калган шул. Мәктәпне тәмамлап, кадерлем илебез алдында булган хәрби бурычын үтәр өчен армия сафларына алына. 2 ел буена намуслы килеш Казан шәһәрендә хәрби бурычын үтәп кайта. Батыр һәм матур егет туган авылына әйләнеп кайтып, хезмәт юлын колхозда тракторчы буларак башлап җибәрә. Кем уйлаган соң аның мәхәббәте дә шушы авылдан ук булыр дип. 1988 елда без матур кавышып йөргәчтән соң гаиләбезне кырып җибәрдек. Сөеклемнең олы хыялы да, уллары булуда бер-бер артлы тормышка ашты. Мин дә бәхетле уллар анасы булу сөенеченә тап булдым. Шушылай 2 балабызны үстереп, тормыш нужасын бергә тартып барып, инде 35 ел кулга кул тотынып, гомер сукмагыннан да атлыйбыз. Үзенең уллары өчен ул гомере буе улы өлге дә үрнәк тә булды. Белгәненә өйрәтеп, егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип еш кына кабатлап, аларны гел эшкә өндәде. Шуңадыр, улларыбыз да үз гомерләрен туган авылыбыз һәм гомумән авыл хуҗалыгы белән бәйләделәр. Бүген олы гаиләбездә без барыбыз бергә үз эшебез белән шөгыльләнеп, матур оныкларыбызга сөенеп, тату яшәп киләбез. Олыгая бара адәм баласы өчен янындагы юлдашы тагы да кадерлерәк, кирәгрәк булып куя диләр. Хак сүзләр икән. Көн сайын уянып, әле янәшәмдә син бар дип шатланам. Без бит әрләшеп тә озак дәшмичә бер-беребезгә тора алмыйбыз. Юри үртәләп куясың да, мин елмаеп җибәрәм. Кай җирем авыртса да, янәшәмнән китми торасың. Шул кадәр мәрхәмәтле булуың өчен куанам. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың минем күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле мин сиңа гомергә. Котлы булсын матур юбилеең, 60 тулды, бу бик зур бәхет. Әгәр килсә иде хәлебездән, куяр идек алтын зур тәхет. Шыныйратның асыл исемен син яклап, саклап килдең гомердә. Бер кайчан да кайгы болытлары чыкмасыннар аяз күңдә. Алда юбилейлар бик күп килсен, без бәхетле булсаң янәшә. Кадерлебез, һәр чак сөендереп, 100 яшеңә кадәр син яшә. Әтиебез, әниебез өчен бик кадерле, яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомер буе кулна-кулга тотып, бу тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтиебез, яраткан бабакаебыз. Бүген синең матур туган көнең, гомер бәйрәмең белән котлап, без ихластан сиңа саулыклы, бәхетле озын гомер телибез. Без улыгайсак та синең өчен һаман балалар икәнебезне сизәбез. Синең бер карашыңнан бала чактан ук барысын да аңлый идек. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдек һәм бүген дә нинди генә эшләр башкармыйк, синнән башта хәер-фатиха һәм киңәш алабыз. Кадерлебез, 1000 яшә, безнең бәхеткә, әниебез бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнми янсын, анда безне һәр вакыт каршы алыр өчен исән-иминсез булыгыз. Әтиебез ышыгында үстек, нәк биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман матур яшә әле тагында. Янәшәңдә сөйгән гомер ярың, тирә-юньдә бала оныклар, бер кайчан да капламаса иде баш очыңны кара болытлар. Язсын Раббың озын озак кына бала булып безгә калырга, газиз булган әти-әниемнең яннарына сөенеп кайтырга. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең тулсын бер бөтен. Иң матур, иң шатлыклысы булсын син дөньяга туган көн бүген. Хөрмәтле кодабыз, без дә яраткан тормыш иптәшең, бала аныкларыңның теләкләренә кушылып, чын күңелдән сине бүгенге матур юбилеең белән котлыйбыз.
alda da bir avızdan bulup motor aralaşıp yaşarga uzun uzak kına Hak Teala nasip etsin. Bizning tilak birgina sağlık isenlik, Xudoy bilan bir-biringizga bik to'g'ri kelgan parsiz. Balalarınız da o'zingizni qabatlab motor yashab kelalar. Alda da bu shulay bo'lsin. Bayramin qudabız qutlu bo'lsin. Hurmatli Radik Sabirovich, yubileyli tug'an kuningiz bilan qutlab, yaqinlaringiz yo'llagan motor jirni da bo'lak etib topshiramiz. Qabul etib oling'iz. Teklep sin alıp şaktım bizni Kılı yolla turmuş yoluna Senin ürneginde yaşaganda Sınatmabız ömür buyuna Tuğan kinning zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebez Kin kungilli sabır adiyebez Rahmet aytıp sina yaşibez Kinning zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebez Kin kungilli sabır adiyebez Rahmet aytıp sina yaşibez Turmuşubuz jaylına para Etiyemiz direk bulğanığa Yaktı yüzü жылы сөзі білән Яшауға дәрт беріп тұраныға Туған күннің ең зор қунағы сен Қадірлі біз ғазиз кішібіз Кең көңілі сабыр әтиеміз Рахмет айтып сиңа яшибіз Туған күннің ең зор қунағы сен Қадірлі біз ғазиз кішібіз Sabır etiyemez Rahmet aytıp sina yaşibez Tuğan künning en zor kunağı sin Kadirli biz gaziz keşebez Kin kungilli sabır adiyebez Rahmet aytıp sina yaşibez Tuğan künning en zor kunağı sin Kadirli biz gaziz keşebez Kin kungilli sabır adiyebez Rahmet aytıp sina yaşibez Kin kungilli sabır adiyebez Rahmet aytıp